түгел кыш бабай, килсен безгә кар малай, килсен безгә кар кызы, булсын каклаган казы. 31 декабрь ТМТV каналында тәмле көрәшнең бәйрәм чыгарылышында бездә кунакта популяр җырчыларыбыз Элвин Грей һәм Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. 31 декабрь көндезге 11-дә бәйрәм табынын бергә әзерлик. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.